20 августа 1989 года была забита первая свая в основании соборной мечети города Нижнекамска. Аллах создал человека для поклонения. Во все времена для выполнения этой великой миссии люди возводили специальные дома. Сегодня дом Аллаха называют мечеть. Зима. Всевышний Аллах обещал, что этот мир не перестанет быть, пока есть в нем поклоняющиеся. Мечеть – это место поклонения Господу миров, и поэтому она нужна каждое мгновение. Круглый год в мечеть приходят люди, чтобы наречь имя новорожденному, узаконить отношения. Желаю самого наилучшего. Будьте здоровы, счастливы. И пусть ваши родители и ваши родственники гордятся. Или проводить в последний путь. Зимой в мечетях активно идет учеба. Изучая основы религии, люди вместе проводят праздники, молятся и отдыхают. Весна – одно из самых ярких и красивых знамений Аллаха. Весной молодые мусульмане Нижнекамского района традиционно проводят спортивное многоборье «Эй, егетляр». سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول Мусульманская молодежь Нижнекамска очень активна в спорте. На высоком уровне играют волейбольная, футбольная, хоккейная команды, формы которых украшает изображение соборной мечети. А в последние годы самый благословенный месяц Рамазан выпадает на весну. المغضوب عليهم ولا الضالين. Күкнең капкалары ачылган чак. Көтә безне изге Кадер төне. Эй, Раббыбыз, синдә бөтен өмет. Гөнаһлардан пакъласана безне. Үзәк мәчеткә махсус тартма куелган, фитра садакасын тапшыручы кешеләр шунда акчаларын салалар. Шуннан соң шушы тупланган акчага без ризык, продуктлар сатып алып, пакетлар туплыйбыз да шушы пакетларны кешеләрнең адреслары буенча таратабыз. Каждый год до наступления Ураза Байрам около 1000 пакетов фитр садака раздается нижнекамским семьям. Праздник Ураза Байрам в Нижнекамске. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху. Хәзер сезнең игътибарыгызга Ихлас үзәгенә йөрүче балаларның чыгышын карыйк. Рәхим итегез. Ураза тәмам бүген, Аллаһ сүзен тыңлаганда күңелдә бәйрәм бүген. Әти, әни, әби, бабай роза тотып барды. Аллаһны тыңлап шулай үзенә алды файда. Кызларыбыз яулык бәйләргә өйрәтәләр һәм шушы яулыкларны, матур-матур шарфларны без аларга бүләк итәбез. Аннан соң безнең шундый мастер-класслар бар. Бәйрәм тәбрикнамәсе открыткасы ясыйлар балалар һәм тәлинкәгә матур итеп бизәкләр төшерү. Хәрәкәтле уеннар бара безнең балалар өчен. Лето в наших широтах долгожданное и прекрасное. Кто побывал в хаджи, тот понял, как богата и красива наша природа. Бүген беренче группа хаҗга китә. Инде һәркайсы Бу группа гына түгел, бөтен ният кылган хаҗилар, хаҗияләр исән-сау йөреп кайтуларын насыйп әйләсә иде. Ерак илләрдән, изге җирләрдән, Мәккә шәһәрдән сезгә сәлам җиткерәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك На зеленых коврах, в тени высоких деревьев дети и взрослые заряжаются солнечной энергией, впечатлениями, не забывая быть благодарными, используя погожие деньки для приближения к Творцу. Курбан-Байрам – кульминация года. Добровольное поклонение Создателю – проявление исключительной способности, дарованной только человеку. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله Без инде корбан чалып, бәйрәм итәбез. Һәм инде бу бер бәйрәм булса да, онытмыйк, аның нигезе зур сынау иде. Бу инде Аллаһ Тәгалә каршында гыйбадәт кылу. Корбаннарыбызны чалып, корбан итләребез белән инде мохтаҗ мескеннәрне шатландыру һәм семьяларыбызны шатландыру, шушы бәйрәмебезне күркәм итеп үткәреп җибәрергә һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгалә хәерле гомерләр, хәерле көннәр насыйп әйләсә иде дип ышанып калам. Һәрберчагызны да шушы олуг бәйрәм белән чын күңелемнән тәбриклим. Нормально, нормально стоишь? Готов? А? Упор нормально? Готов. Ладно, давай. Раз, два, три. Они сами падают. الحمد لله رب العالمين Иртән торгач кабатлыйм бисмилла, бисмилла Һәр адымны атлыйм бисмилла, бисмилла Һәр сулышым өчен бисмилла, бисмилла Һәр башлаган эшем бисмилла, бисмилла Бисмиллахир рахманир рахим Әлхәмдүлилләһи раббил аламин Бисмиллахир рахманир рахим Әлхәмдүлилләһи раббил аламин Кылган бар гамәлгә бисмилла, бисмилла Кая бармыйк телдә бисмилла, бисмилла Һәрбер яңа көнгә бисмилла, бисмилла Безнең йөрәк тибә бисмилла, бисмилла Бисмиллахир рахманир рахим Әлхәмдүлилләһи раббил аламин Бисмиллахир рахманир рахим Әлхәмдүлилләһи раббил аламин Әлхәмдүлилләһ, менә без без Ихласка сукыр апаларга, сукыр бабайларга менә нихәтле корбан ите китерделәр. Әлхәмдүлилләһ, Алланың рәхмәте булсын. Алла Тааля, Алла Тааля. Осень. Созрели плоды, люди собирают урожай и благодарят Создателя. В школах и в мечетях начинается учебный год. Минем иң яраткан дәресем ул тегү дәресе. Без анда тегергә өйрәнәбез. Без куяннар ясадык һәм гаилә ясадык. Анда безнең бар иде әти, әни, кыз һәм бәби. Җомга көнне без тортлар ясыйбыз һәм шулай итеп без печеньелар ясадык һәм конфетлар. Бу үзәк безнең 2012 елның сентябреннән эшли башлады. Шул көннән башлап мин йөрим менә бу, бу ихласта. Аллаһ Тәгаләм ярдәме белән бик күп әйберләр өйрәнергә насыйп булды. Хәзердеге көнемдә мин бик бәхетлемен шундый җирдә булганыма. Шушы мәктәп яшендәге балалар өчен дәресләрдән соң килә алмаганнарга якшәмбе укулары да оештырыла. Верующие люди знают одну важную вещь. Ничто не вечно под луной. Весь этот мир однажды перестанет быть. Но в глазах верующего нет безысходности, потому что жизнь его полна смысла. Верующий человек убежден, что после того, как его проводят в последний путь, начнется следующий этап существования, и дай Бог, чтобы он был светлый и счастливый. Опять зима. Мечети, укрытые снегом и наполненные добрыми делами, украшают город Нижнекамск и наполняют смыслом жизнь. А жизнь не стоит на месте. Растет город, увеличивается число молящихся, нужны новые мечети. Җәмәгать, сезнең рөхсәтегез белән яңа мәчет нигезенә беренче таш салуга әмер бирәбез. Бисмилла! Времена года сменяют друг друга, но ни один год не похож на другой. 2020 год выделился особо. Пандемия 2020 года дала нам прочувствовать, как мы любим мечети. Когда мечети закрылись, когда люди читали таравих дома и дома праздновали Ураза-Байрам. Однако пандемия не помешала мечети, как обычно, вести уроки, наставлять и поддерживать верующих. Добрые дела не перестали совершаться, мечети также помогали нуждающимся и распространяли благо. Сәдакаларыгызны Ходай Тәгалә сезгә күп иттереп бирсен, өмет итмәгән җирләрдән бирсен, гаиләләрегезгә тынычлык бирсен, киләсе ураза айларында күреп сау-сәламәт булып яшәргә насыйп. Сәлам алейкум. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ, хөрмәтле дин кардәшләрем. Пусть по-новому, но коллективные молитвы продолжились. И поднялись стены новой мечети. Пространство окружающее. Давайте сверху сначала обойдем. Времена года сменяют друг друга, а жизнь продолжается.